Біз сізне Душа Россия волонтеры хәрәкәте хәйриячеләренең игелекле эшләре белән даими таныштырып барабыз. Бу юлы волонтерлар авыр хәлдә калган ялгыз ана гаиләсенә булышкан. Хезмәтләр өчен вакытында түли алмау сәбәпле өенә җылылык һәм электр бируне туктаткан булганнар. Машинаны арендага алып эшләүдә әҗәтләрдән котылырга булышмаган. Бу көнне Любовь Черкасованың яшәеше тамырдан үзгәрде. Моңарчы арендага алынган машинада тәүлегенә 20 сәгать эшләп тә электр һәм җылылык өчен әҗәтләрен түли алмаган иде. Нишарадан бишара дигәндәй, волонтерларга мөрәҗәгать итәргә тәвәккәлләде. Гызләрен игътибарсыз калдырмадылар. Шарасызлыктан арган хатынның күңелендә кабат яшәү чаткылары уянды. Бик авыр хәлдә калган гаиләгә ничек тә булса ярдәм итү теләге туды. Барлык дусларыма, ярдәмчеләремә, социаль челтәрләрдәге барлык әбүнәчеләргә шушы теләкне үтәүдә булышларын сорап мөрәҗәгать иттем. Башкалар кайгысына битараф булмаучылар аз түгел икән. Она еще не знает, что мы везем ей деньги на оплату задолженности по электричеству. Җыелган акчага электр өчен 55 мең сумлык бурычны түләгәннәр, җылылык белән тәэмин итү системасын алыштырганнар. Любовь Черкасова көтелмәгән шатлыктан Юлия Хакимова белән очрашуда дулкынлануын яшерә алмады. Сюрпризның тагын да зурагы алдарак булган икән әле. Я считаю, что мы сделали невозможное, потому что за неделю купить. Үзем дә бер атна эчендә мөмкин булмаганны эшләдек дип сөенеп бетә алмыйм. Кыска вакыт эчендә автомобиль сатып алуны моңарчы күз алдыма да китерә алмый идем. Без бергәләп тотынгач алдык. Черкасовлар гаиләсе өчен машина бик тә кирәк. Алар шәһәр чизендә яши. Көн саен иртән балаларны мәктәпкә илтерә туры килә. До сих пор не верится, если честно. Спасибо большое за помощь. Это очень важно. Вообще машина для меня это необходимость. Действительно жизненная необходимость. Әнә шулай яңа машина белән үй кабат җылыга төренде. Любовь та, балалар да бу дөньяда могҗиза барына кабат ышанды. Күңелләре бер белмәгән битараф булмаган кешеләргә рәхмәт хисләре белән тулы. Фарис Мөхәммәтов, Ия Кисицына, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.